бар нәрсәгә дә өйрәтәбез. Укырга да, язарга да, әмма иң беренче чиратта рус телле балаларны сөйләшергә, өйрәтергә онытабыз дип кайчандыр атаклы тел галиме, педагог Абдулла Әсәдуллин язып калдырган булган. Һәм аның бу фикере белән һичшиксез бүгенге тел галимнәре дә килешә. Әмма ничек итеп балаларны жанлы татарча сөйләшүгә китертергә соң? Бу сорауга үз җавабын укытучылар да, галимнәр белән бер рәттән вазгыятьнең, тәгълиматларның, кануннарның, хәтта дәреслекләрнең үзгәрүенә карамастан ничә еллар буе эзли. Барыбызын да үз чылганышында яшәткән, әмма үз асылына кешелеккә бер качан да төптән төшенергә ирек бирмәгән сихри, кушалмаслык галәмне өйрәнгән галим галәме арасында дөнья күләм танылган татарларыбыз да бар. Заманча плазма физикасына нигез салучыларның атом тыш энергиясын кишлек файдасына җигүчеләренең берсе булган танылган академик Руальд Сәгъдиевнең исемен йөртү, Буа шәһәрендә урнашкан бу гимназиягә зур җаваплылык өстәсә дә, галәми гамнән азат итми шул. Бүген биредә галәм киңлегендәге йолдызлардай төрледән-төрле милләт балалары укый. Аларның һәрберсенең үрнәк алырдай кешеләре, яраткан шөгыльләре, фәннәре дә бардыр. Әмма бу мәктәптә балаларга ирекле үсеш һәм яшәү өчен кирәкле булган кыйммәтләргә төшендерү белән беррәттән һәрберсен үз итүче, берләштерүче, үзара җылы мөнәсәбәт, сабырлык, түземлелек кебек кешелекнең иң уңай сыйфатларын бала күңеленә сырлап куючы фәннәрдә укытыла. Мы находимся в южной части города, в исторической части города, где сосредоточено очень большое количество населения разных национальностей. В нашей школе обучаются татары, чуваши, русские, таджики, азербайджанцы, узбеки, греки, евреи, цыгане. И поэтому, проживая в республике, где национальным языком и титульной нацией являются татары, не изучать татарский язык, я думаю, что это неправильно. Поэтому, начиная с 1 сентября, с первых классов, с родителями разговариваем о том, что татарский язык – это язык нашей республики, и его необходимо знать всем. Бу бармак нинди? Бу бармак яш. Яш. Бу бармак нинди? Бу бармак зур. Бу бармак нинди? Бу бармак чиста. Татар теленә төрле милләт балаларын өйрәтүдә бу гимназиянең шактый зур тәҗрибәсе һәм тарих битләрендә чарланган уку-укыту юнәлешләре бар. Ул әлегә кеше күзе күрмәгән, колагы ишетмәгән ниндидер алгарышлы ысул алымнар җыелмасы түгел. Андыйлары булай да буа барлык. Кайчандыр үрелеп үсеп, мәктәпнең тамырларына бирегеп, аның укытучылары бәхетенә сакланып калган белемнәр. Монда бит без дәрестә күбесенчә гомумән диярдәй беренче сыйныфларда бик язмыйбыз. Без бары тик уеннар аша, җырлар аша телне өйрәнәбез. Һәм аның отышлы ягы шуннан бик үзенчәлекле шунда. Бу җитәме, мәсәлән, алар уртанчы сыйныфларга күчкәндә, менә бу тел, менә багажы җитәме аларга юкмы? Әлбәттә, алар базаны алалар, әлбәттә, беренче сыйныфтан 4нче сыйныфка кадәр алар бик тә белемнәрен ныгыталар һәм 5нче сыйныфка күчкәч инде аларга бик уңайлы, бик рәхәт, иркен сөйләшә алалар балалар. Хәтта иркен сөйләшә алалар, әйме? Алар нидер гади сорауларга инде җавап бирә алалар. Мәсәлән, аларны темалар буенча карасак, димәк, алар үзләре турында сөйли алалар, әйме? Үзләре турында сөйли алалар. Мәсәлән, табигатькә чыккач, менә фасылларын беләләр. Әлбәттә, сез бит менә күрдегез, без хайваннарында. Монда безнең яңа теманы өйрәндек тә, оныттык түгел, ул безнең бер артлы үрелеп бара. Кемнәр белән чагыштыгыз бу текстта? Укучылар, кызларны без тагын җитәбез. Балалар. Нинди замана җилләре мәктәп тәрәзәсен кагып китмәсен, хәзер кай тарафка юрттырык дип тырылдатмасын, бу мәктәп үзе күнеккән, бер җаена салган уку-укыту традицияләрен алга сөрә бара. Аларның үз көйләре мөһимрәк. Татарча бер кәлимә сүз белмәгән баланы җанлы сөйләмгә өйрәткәндә, һәр тәҗрибәле укытучы еллар буе җыйган, туплаган, күз карасыдай саклаган белем янчыгындагы байлыктан җәһәт кенә арынырга, җилгә очырырга ашыкмый. Чөнки фанилык мәшәкатьләре күп булыр, ә бөртекләп җыелган белем ана телен кебек бер генә шул. Монда минем олимпиадник балаларым да бар. Сосоев Егор, менә ул быел призер безнең. Мин бик куанам аңа, молодец. Дәреслеккә килгәндә, шуның белән яхшы дип әйтәм, текст балалар
укыйлар, тәрҗемә итәләр, сорауларга бик актив җавап бирәләр. Менә информацияны, мәгълүматны шуннан үзләре тартып чыгаралар алар. Кемгә гаҗәп, кемгә гыйбрәт. Әмма бу уку-укыту алымның нигезләре узган гасырның 90-нчы елларына барып тоташа. Исең киткән икән, иске шикмәнгә дип әйтергә ашыкмагыз. Безгә мирас итеп калдырылган бу технологияне аның белән әлегә эшләүче укытучылары да, аңа таянып үз дәреслекләрен язган авторлар да аны яңа заманча уку-укыту алымнары белән һичшиксез елдан-ел баетып бара. Коммуникатив, ягъни баланы татарча сөйләшергә өйрәтү методикасы буенча эзләнүләрдә 3 ел дәвамында күп кенә галимнәр, укытучылар, методистлар катнашкан. Аларның бу эштә һәрберсенең үз өлеше, үз лаеклы урыны бар. Әмма беренчеләрдән булып татар телен чит тел буларак өйрәтүдә зур гыйльми эш башкарган Игорь Львович Литвиновның хезмәтләрен күп кенә укытучылар әле дә зур җылылык белән искә ала. Ул татар телен үзлегеннән өйрәнгән тел галиме. Шуңа күрә үзе адым-адым алга барып, баштан күмелеп, бу басуны йырып чыкканга күрә, бу белемнәргә башкаларны да өйрәтергә ният кыла. Анда барлык формаларын ничек итеп лексиканы бирергә, ничек итеп грамматик структураларын бирергә, аларны ничек итеп катнаштырырга, һәм ничек итеп диалогик һәм монологик сөйләмгә чыгарга була. Бик катлаулы бит мәсьәлә. Бик гади генә карарга ярамый. Шуңа күрә нәтиҗәлелек юк. Чит телдәге сөйләмне куллану өчен 2000 сүз үзләштерергә кирәк. Һәм нәкъ менә мәктәп курсында 2000 сүзне бала истә калдырырга сәләтле дип галим язып калдырган булган. Әмма бар сүзләрне дә түгел. Иң кирәкле булган сүзләрне җинтекләп өйрәнү мөһим икән. Литвиновның төп уку-укыту принцибы ул җиңелдән катлаулыга таба бару. Һәм бу беренче карашка бик тә җиңел булып тоелган эш укытучыдан зур акыл хезмәтен таләп итә. Чөнки бу принцип нигезендә дәрестә кертелергә тиешле булган һәр сүзнең, һәр авазның, татарның үзенчәлекле авазлары турында әйтеп тә торасы юк. Үз урыны һәм үз вакыты бар. Мәсәлән, башта балалар калын әйтелешле сүзләрне, аннары гына нечкә әйтелешле сүзләрне өйрәнергә тиешләр икән. Бала, бабай, баканы өйрәнә, аннары укытучы тәрәзә, әби, тәлинкә сүзләрен дәрескә кертә. Бу принцип фигыльләрнең төрләнешенә дә кагыла. Фигыльләрнең калын һәм нечкә әйтелешенә карап, 4 төрле кушымча ялгана. Бар ул бара, бел ул белә, укы ул укый, эшлә ул эшли. Бу фигыльләрнең төрләнешен бер кашанда бергә бутап, бер дәрестә бирергә ярамый икән. Яңа белемнәр учлап түгел, шиметем генә бирелергә тиеш. Ул вакытта гына баланың күңелендә дә, баш миендә дә яңа мәгълүмат сырланып калачак, дип галим укытучыларны кисәткән булган. Димәк, монда һәрбер сүзнең кайчан һәм кулланырга тиеш нинди вакытта нинди сүз кертергә. Хәтта шулай. Шулай. Бутап түгел. Юк, берничек тә алай түгел. Хәтта аның да нәрсәсе бар, үзенчәлеге бармыни? Сүзләрнең нинди сүзләр керергә тиеш? Башта нинди сүзләр керергә тиеш? Аннан соң нинди сүзләр? Мәсәлән, нинди сүз керергә тиеш? Әгәр дә бала, рус телле бала, ул әле татар теле өчен үзенчәлекле булган авазларны әйтә белми. Ул кергән сүзләрне әйтә алмый. Мәсәлән, әни яки әти, ул аны әти дип әйтә, яки ул аны эне дигән сүзләрне әйтә алмый, эне дип. Без бит башта аларны өйрәтергә тиеш, ул авазларны кулланырга. Һәм без шуңа күрә һәрбер әгәр дә авазы кергән бар икән сүзләр, без аны башта ул 1-2 сүз генә кертергә тиеш дәрестә. Ул 2 сүз керде, шуны гына кулланырга өйрәттек. Соңгы елларда рус телле балалар өчен язылган дәреслекләр яңа заманча шартларда укыту өчен барлык кирәкле булган уку-укыту материалларына бай. Алар балалар өчен кызыклы, укытучылар өчен файдалы булган, аларның эшен җиңеләйткән ярдәмлекләр белән дә тулландырылган. Әмма тәҗрибәле укытучылар әйтүенчә, бу дәреслекләрдә чит телгә өйрәтүнең төп фәнни принципы күздә тотылмаган. Ул излеклелек, төзеклелек һәм яңа белемнәрне дәрескә аңлап, чамалап, тоемлап кертү принциплары. Беренче класста безнең 20дән артык фигыль бирелә. Менә шушының конструкцияны истә тотып. Әгәр дә шуны бала исендә калдырса, ул алдагы классларда фигыль алган вакытта, фигыльне үзләштереп кулланырга өйрәнгән вакытта, монда сүз бара куллану турында, монда грамматик структураларны бирү турында түгел, сөйләмдә куллану турында, автоматизмга җиткерү турында. Шул вакытта нәтиҗә балада күренә. Сәламдә ничек бирелгән ул? Сәламдә алар барысы да бергә бирелгән. Һәм кызганычка каршы
Бер дәрестә 10 мәсәлән 10 фигыль бирелә. Чакырдылар алар үзләре укытучыларда очрашуга, мин аларның дәресләрендә карадым. Мәсәлән, хәзерге заман балалары өчен билгеле бик кызыксындыра торган, балаларны ял иттерә торган, андагы булган мөмкинлекләр ул бик яхшы мөмкинлекләр. Әмма ләкин ул мөмкинлекләрне дөрес файдаланган вакытта, дөрес методик алымнар кулланган вакытта, әгәр дә укытучыда ул методик алымны сиземләү дигән әйбере җитешми икән, нәтиҗә чыкмаячак. Менә анысы бик аяныч хәл. Ярты гасыр диярлек мәктәптә татар телен укыткан Россиянең иң яхшы укытучысы исеменә лаек булган атаклы педагог татар телчесе Фирая Фаизовага Литвинов хезмәтләренә таянган, Татарстан күләмендә уздырылган зур бер экспериментта катнашырга насыйп була. Бу эш Ярчаллы һәм Казан укытучылары, методистлары, тел галимнәре хезмәттәшлеге берлегендә үткәрелгән булган. Укытучылар чит телне өйрәтү методикасына нигезләнеп, үз тәҗрибәләренә таянып, яңа дәреслекләр язарга җөрьәт итәләр. Ул дәреслеккә кертелгән һәрбер күнегү, һәрбер яңа алым, һәрбер яңа адым башта мәктәптә татар теле дәресләрендә сынала. Нәтиҗәдә яңа уку-укыту методик комплекты дөнья күрә. Бу комплектка барлык уку ярдәмлекләре дә кертелә. Дәреслекләре дә, эш дәфтәрләре дә, җырлы биюле дискларда, хәтта ата-аналар өчен ярдәмлекләр. Бу тәҗрибәдә республика буенча 86 мәктәп, 120 укытучы һәм иң мөһиме 2000гә якын бала катнашкан. 3 елдан соң тәҗрибәдә катнашкан балалар сөйләү, аралашу, ишетеп аңлау, текстны уку буенча югары күрсәткечләргә ия булуларын исбатлый. Мәсәлән, бу аның 18 мәктәбендә укыган, ел сайын татар теле буенча төрле дәрәҗәдәге олимпиадаларда җиңгән балалар күбәя. Безнең үз милләтебез балалары бүгенге көндә татар телен өйрәнүдә акрынлык күрсәткән бер чорда рус балалары татар телен өйрәнә. Бик матур күренеш, алар бүген бездә кунакта. Сез Томшик шоу интеллектуаль күңелләшү тапшыруын карыйсыз. Исәнмесез. Мин Ванюшин Костя. Мин җиңел атлетика белән шөгыльләнәм һәм 2 тапкыр сәләт аланында ял иттем. Мин Кох Карина, спорт белән шөгыльләнәм, мәктәп командасына төрле уеннарда катнашам. Безнең мәктәпнең тарихы бик бай. Мин Аксенова Альбина, вокал белән шөгыльләнәм, киләчәктә мин дизайнер булырга телим. Мин Кулашкин Руслан, мин футбол уйнарга яратам, урайда уйныйм. Сезгә Пепе киен уйнап күрсәтәсем килә. Шуман командасынан Идрел командасына якынлы кайнар сәлам. Без 2нче мәктәбендә 9 А сыйныфында эксперименталь классында укыйбыз. Минем исемем Марина, миңа 14 яшь. Минем яраткан шөгылем компьютер. Минем яраткан фәннәрем татар теле, инглиз теле, рус теле һәм әдәбият. Мин татар телен тырышыбрак, кызыксыныбрак өйрәнәм, чөнки ул миңа бик ошый. Минем исемем Эльза, миңа 15 яшь. Мин буш вакытта сәнгатьле уку түгәргенә йөрим. Шәкәр мероприятиеләрендә катнашам. Бәйрәмнәр бездән башка үтми. Минем яраткан фәннәрем рус теле, татар теле һәм инглиз теле. Минем исемем Алина, миңа 15 яшь. Мин музыка белән шөгыльләнәм, флейтада уйныйм һәм гитарада уйнарга өйрәнәм. Мин 4-5ләргә укыйм һәм конференцияләрдә катнашам. Минем яраткан фәннәрем бу алгебра һәм физика. Татар телен өйрәнү балалар бакчасыннан башланды. Әмма 5нче сыйныфта гына яхшылап өйрәнә башладык. Безнең укытучыбыз Людмила Фиковна бик таләпчән, катгый, компетентлы педагог. Аның дәресләр бик кызыклы үтә иде. Яна Сабирова менә шундый мәктәпне 10 ел элек үк тәмамласа да, татар теле дәресләре әле дә аның хәтерендә. Вакытлар агымы Янаның сөйләү күнекмәсен бераз саектырса да, аралашканда барысын да татарча аңлап бара ул. Из 12 человек в группе 3 из нас были олимпиадниками. 1, 2, 3 места получили. В частности, по олимпиаде татарского языка. И как раз таки интересно получается, что мы 3 вышли замуж за татар. То есть барьер в языке полностью отсутствовал. Сөйләшәсегез киләме, юкмы ул телдә? Хочется говорить.
Сөйләшәсем килә. Сөйләшәсем килә. Әмма сөйләшергә кеше юк. Юк, кешеләр бар. Но уже стеснение происходит какое-то, скованность, исходя из, опять же, повторюсь, десятилетней остановки. Ну, барыбер сез аңлыйсыз, әйме? Әйткәнне барысында аңлыйсыз. Бывают слова, которые непонятны, но тем не менее, по смыслу слов пытаюсь понять до конца. Менә бу тәҗрибә, этот опыт, мәктәптә алган бу тәҗрибә сезгә файдалы булдымы, юкмы? Полезен был или нет? Безусловно, әйе. Нәрсәсе белән файдалы булды? Мы получили колоссальный опыт в отношении того, что мы развивались. То есть мы не только ограничивались каким-то уроком, мы за пределами школы закрепляли наш татарский язык. Һәм сез татар милләтенә якынлаштыгыз, әйме? Театрларга барып, шулаймы? Да. Татарның сәнгатен өйрәндегез, әйме? Шулай булып кичә, җырларын өйрәндегез. Жырлар это отдельное место. Мой муж не слушает, а я слушаю постоянно, причем. Мен татарча сөйләшәм акциясында ел сайын катнаша идек. Безнең һәр вакыт призлы урыннар иде. Рус балалары белән, татар балалары белән түгел, рус балалары белән. Нияттә шулай ук без беренче мәртәбә ният уздырылды, без анда гран-при алдык. Шулай ук был 2021 елны ул инде минем актык укытучы менә шушы дәрес белән укый торган балам, ул инде республика күләмендә победитель булып, җиңүче булып, без инде халыкара олимпиадасында призер булдык. Һәм ел сайын менә җиңүчеләр, призерлар ул инде менә шуш безнең укучылар иде. Мин аларны махсус дәрестән соң калдырып олимпиадага әзерләмәйдем. Чөнки алар дәрестә материал җитәрлек иде, һәм инде алар дәрестән үзләштереп барды. Люция Исхакова ул технологиягә укытучыларны өйрәткән белгечләрнең берсе. Әле дә укыту эшен алып бара. Чөнки бу аның Раил Сәгъдиев исемендәге мәктәбендә бу галәмнең шикләренә киртә куючылар әлегә юк. Әмма андый мәктәпләрне хәзер республикада бармак белән санарлык. 2017 елда милли мәгарифкә яңа, әмма бик ташымлы һәм билгесез тормышка таба юл күрсәтелгәндә, мәктәпләр нишләргә белмәенчә аптырап югалып калдылар. Сәгатьләр саны кимегәч, чит тел белгечлегенә ия булган безнең татар телчеләренең күпчелеге я инглиз телен, я булмаса рус телен укытуга күчә. Мәсәлән, бу адагына үз һөнәрен 5 бармактай белгән 20 укытучы каләмен чәнчеп куярга мәҗбүр була. Ул гына да түгел, уку йортлары катгый таләпләргә буйсынып, федераль исемлектә булган дәреслекләрне генә сайлый башлый. Бу нисбәттән бу елларда инде җитешеп пешкән, сыналган, укытучылар тарафыннан уңышлы дип табылган, әмма дәреслекләр статусына ия булмаган күп кенә уку әсбаплары уку-укыту процессынан төшеп кала. Җәмгыять аруланып, үткәндәге шомлы көннәр бераз онытылып, йотылып бетсә дә, курку уялаган җанны әле дә иретеп булмый. Укытучылар бүген нинди дәреслекне сайлый? Алар менә бөтен дәреслекләрнең мөмкинлекләреннән чыгып сайлыймы, юкмы? Менемчә, укытучының бүгенгесе көнне сайларлык урыны да юктыр. Чөнки перечендә булмагач, син ул дәреслек белән файдалана алмыйсың. Шуның өчен бик кызганыч, менә мәсәлән, мин үзем шушы дәреслек белән ничә еллар буе эшләгәч, тәҗрибәм тупланды күпмедер кадәр. Һәм инде бу көнге кайсы җирдә мин аны кертергә тиеш, дәреснең кайсы этапларында кертәм, ничек бу грамматиканы кертәм дигән әйбер ул миндә тумый. Ләкин мин шушы дәреслек белән эшли алмыйм бүгенге көнне. Чөнки перечендә юк. Аны уку әсбабы буларак алып буладыр бит инде. Уку әсбабы буларак алып була. Әмма мәктәп аны бер кайчан да дәреслек һәм уку әсбабын тагын өстәмә алмый инде, әйме? Юк. Бүген менә укытучыны чынлап та эшләргә өйрәтерлек менә теге методистлар, ниндидер менә кешеләр бармы? Менә бу эшне дәвам иттерерлек кешеләр бармы, юкмы? Менә бу Литвинов хезмәтләрен дәвам иттерерлек. Кызганычка каршы юк. Моның сәбәбе нәрсәдә? Беренчедән игрелү өчен вафат булуы аңа сәбәп булды инде. Аның белән бергә эшләгән 2 автор алар инде алып киткәннәр, ялан эшләп чыгардылар, дәреслекләре кулланылды. Әмма ләкин ничектер шундый бер заманда бу дәреслекләргә игътибар
юнәлтелмәде. Үз фәненә, үз хезмәтенә шын күңеленнән мөкиббән булып, гомере буе балаларны телле иткәннәр, кайчандыр зур уңышларга ирешергә мөмкинлек биргән зур эшне янә күтәреп чыгу, көйләп җибәрү, мәктәпләргә кайтару өмете белән гомер чигә. Чөнки елдан-ел татар телен рус төркемнәрендә укыган татар балаларының саны арта бара. Бу балаларга үз туган теленә гади кызыксыну уяту аз булыр кебек, заманча дәреслекләр нәкъ шундый максатны истә тотып язылганнар бит. Бүген без татар балаларын соңармыйча халкыбызга кайтарырга, телгә өйрәтергә тиештер. Бар методистлар, алар хәзердә һәрбер районда методистлар бар, ләкин методистлар бик аз. Ул бер укытучыга туры килә, мәсәлән, Казан шәһәрендә ул безнең 700-дән артык укытучы ва татар теле укытучысы. Шул ук вакытта безнең башлангыч класслар укытучылары үзләре алып бара татар теле һәм әдәбиятын. Анда әгәр дә санап китсәң, алар 1000-нән артык укытучы. Монда әлбәттә берничә методисттан гына кеше җитми. Шуңа күрә менә шагы тәҗрибәсе дигәндә ул чорда шагылы бүленде курсларга һәм курсларга бүленгәннән соң мәктәптә бик яхшы эшләгән тәҗрибәле укытучылар, биректә рус теле балаларын укыткан укытучылар, бу укытучылар хәзер инде аны тьюторлар дип йөртәләр, ул вакытта инде заны йөртә инде методистлар дип. Методистлар менә шул чорда алар семинарларны үткәрмәләр. Семинарлар үткәрелә инде ул инде системага салынган, анда проблема юк. Әмінә һәрбер мәктәптә булып, һәрбер укытучының дәресен кара, һәрбер укытучыга ярдәм итеп кирәк. Монда бит күзгә күз очрашу бара. Семинарларда бит ачыктан бөтенсен дә әйтеп булмый. Ә монда менә урында методик ярдәм күрсәтелде укытучыларга. Безнең андый методистларыбыз яки хәзергәчә тьюторларыбыз 67-дә шулай бүленгән иде. Алар туктаусыз мәктәпләрдә булдылар. Татар телен мисал өчен рус балаларын өйрәтә башлыйбыз икән без. Без уйларга тиеш баланың психологиясына кирип, уларга нигә кирәк? Татар телен өйрәнү максат итеп куйсак, уларга әллә нәрсә кирәк түгел. Ләкин бу татар теле аңа белем алырга кирәк булса, ул кызыксындырса, мисал татар халкының тарихын өйрәнергә, татар халкының әдәбиятын, аның сәнгатен, музыкасын, рәсем сәнгатен һәм башка төрле аларның бөек шәхесләрен өйрәнергә, зур вакыйгалар, традициялар өйрәнергә кызыксындырсак, бу баланы, ул безнең культураны өйрәнергә теләсә, ул бу телне инде максат итеп кенә түгел, ә чара итеп кабул итә, инструмент итеп белем алырга дип. Һәм бүген бик тиз үзгәрешләр бара. Аны бит 1 ел яисә 2 ел үтмишәр китапны туктатып, нәшриятын туктатып, мәктәпләрдән алып үзгәртеп булмый. Алар уже мәктәпләрдә. Шуңа күрә яңалыклар кертү процессы бик җиңел дә түгел инде. Аны алсын да белеп шарга кирәк. Менә сез бит яңалыкка омтылабыз дисез, әйме? Яхшылыкка барабыз, яңалыкка омтылабыз дидегез. Менә бу яңалыкка омтылганда без тәҗрибәбезне, узган тәҗрибәбезне кулланырга тиешме, юкмы? Әллә бөтенсендә теге итеп сызып ташлап яңа баштан башларга тиешме? Юк, ул булмаса бер төрле үсеш булмый. Үзгән тәҗрибәдә без бераз үстек ди. Ә кемдер килде тагы шушыннан башлый. Тагы ничек кемдер каяндар башлаган. Ул менә шу үсеш ноктасынан алып үсә башларга кирәк бит яңадан. Шуңа күрә узган тәҗрибәне бик җентекләп өйрәнергә кирәк. Һәм анда булган уңышларны һәм хаталарны итеп сайлап һәм кулланмасаң ярамый. Бүген 1 март. Атнаның кайсы көне? Бүген чәршәмбе. Бүген сыйныфта кем юк? Бүген сыйныфта Максим юк, һәм Андрей юк. Әмма хатирәләр картаерга ашыкмый. Ничек кенә тыпырчынсак та бу кар юмарлагын ярырга тырышкан укытучыларыбыз юк түгел. Казанның 141-нче гимназия укытучылары әле дә бу технологиягә нигезләнеп үзләре дәреслекләр, сүзлекләр төзи. Бүген атнаның ничәнче көне? Җидан. Бүген атнаның 1 шәмбе көне. Ничәнче? 3 көне. 3 көн. Үз туган телен мәктәптә өйрәнгән, аңлап җавап бирә алырдай баланы күрүгә, бу эшнең асылына төптән төшенә алган сихри, кошалмаслык галәмне гизәргә батырчылык иткән остазларыбызның барлыгына инанып, шөкер кыласың.
Тел ул халыкның рухи хазинәсе, төрле сүзләр аша халык бу тормышка үз мөнәсәбәтен белдерә. Мәсәлән, рус теленең душа дигән сүзенә татарның берничә сүзе бар. Ул күңел, җан, рух, менә шундый бай, шундый сыгылмалы матур безнең телебез. Аны 6да белгән, 60та да онытмас.